Көзілі күн елкізгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Hayırlı gün, hürmetli televizor qarovchilarimiz. Nendi isim qo'shim ekan bıyılğı kızlarıma adib so'zlari bilan aytasi keladi. O'zi shodliqli, o'zi quyoshli, o'zi burchuli kızlar bilan yashab kelamiz. Ayırışa rahmat aytasim keladi. Barliq yo'nalishlar tinib qolgan vaqtda jirligimizda estradamizni, munglarimizni yo'qotmas uchun, yulduzlarimiz bilan xalq baylanishini unuttirmas uchun tuğan tilimiz Allohga shukr gurlab o'tiradi. Her daim çıkarılışta bulgan көзге көз қарашып тапшыру да шаққына шегініп қойды. Вақыт бердік, ял етерге кеттік, ләкин сағындырды сізні. Келдік бүгін шығашуға. Көзге көз қарашып тапшыруның шираттағы шығарылышын тәқдим етемін оның авторы һәм алып барушысы Зифа Нагаева. Мен береде қонақта, тапшыруның дербегесі менің коллегім, яратқан популяр жыршыбыз, Зәңгәр экраннар аша мұңы белән һәр бер йортта қонақта булып өлгергән Айгөл Габдуллина. Шулай итеп Айгөл, башлыйбыз. Башлыйбыз, Зифа апа. Хәерле сәгатә, хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Чынлап та Зифа апа әйтеп үткәненчә, бүгенге тапшыру безнең үзенчәлекле булачак. Бүген без Зифа Нагаева белән Айгөл Габдуллина рольләребезне алмаштык. Ничек килеп чыгарын, дуслар, сез үзегез карарсыз, сез үзегез күрерсез, әмма ләкин минем өчен Зифа апа бүген бу бер сынау, имтихан. Чөнки сезнең тапшыруда бүген кунак булып түгел, сездән сорау алучы, сездән интервью алучы һәм шушы тапшыруны алып баручы буларак минем өчен бүген бик имтихан тоткан көн әйтеп үткәнемчә. Зифа апа, хәерле кичләр дип тагы да бер тапкыр сезгә эндәшәм. Чынлап та бик матур шигырь юллары белән башлап җибәрдегез әлеге тапшыруны. Әмма ләкин көз ул үзенчәлекле һәм шул ук вакытта моңсу ай булып саналса да, миңа калса, сезнең өчен быелгы көз моңсу түгел. Шулай бит. Искитмәле көз булды. Аллаһка шөкер. Башта салкыннары белән капыл килеп бәрелде, тиз үтте, Аллаһка шөкер. Һәм без инде байтак гомер дәврендә матур көз белән яшәдек. Ләкин тышта мәгънәле тормышыбызда борчуларыбыз күп булды, әлбәттә. Бүген инде позитиврак сөйләшәсе килә. Әлеге генә минутларда Айгөл. Туган тел дулкыннарына килгән чакта гына беренче кар яуып тора. Җиңел кулдан дейик. Явасы карлар киләсе кышларыбыз да күзләребез кебек матур булсын. Шулай булсын. Амин. Һәм инде шуны әйтәсем килә. Көз айын без күнеккәнбез, муллык айы дип кабул итәргә. Безнең эстрадабыз, сәнгатебез өчен быелгы көз бик мул булмаса да, сезнең шәхсән сезнең өчен, Зифа Нагаева өчен 2020 елның көзе мул булды. Ни өчен дигәндә, нәкъ берничә көн элек кенә сезгә Башкортстан Республикасының башлыгы Ради Фәрит улы Хәбиров үз куллары белән бик тә мәртәбәле югары исем Башкортстанның халык артисты дигән исемне тапшырды. Дулкынландыргыч мизгел, дулкынландыргыч фотолар, һәм мин үзем әле Башкортстанның халык артисты булмасам да, сезнең фотоларны күреп үземә дип кабул иттем. Халык шатланды, тамашачы шатланды, артистларыбыз сезнең өчен кинәнде шатланды. Үзегез шатландыгызмы? Көткән мизгел идеме бу сезнең өчен? Көтеп кенә утырсаң, иҗат бу кадәрлек биеклеккә үрелмәгән булыр иде. Мин инде бик җаваплы итеп кабул иттем. Бик зур бурычлар иңнәремә тагын алып кайттым. Күп милләтле Башкортстаным алдында. Тагын да эшләргә, яхшырак иҗат итәргә дип кайттым. Һәм Ради Фәритович миңа бүләкне тапшырган мизгелләрдә сүз алырга мөмкинчелек бирде. Шунда әйткән сүзләрне әйтеп үтигән Зифа апа. Менә шушы сүз әйтергә ул бит һәрбер залда утырган кунакка да бирелми мондый мөмкинчелек. Менә сезгә бу мөмкинчелекне биргәннәр чыгыш ясарга. Шулай бит. Бәхет елмайган секундлар һәм шунда шушы сүзләр белән дәштем. Ничек мин горурланып басып торам һәм бу минем генә яулаган үрләрем түгел, Ради Фәритович, бу минем күп милләтле Башкортстанымның халкы яулаган үрләр, иҗатыма биргән бәясе, күп еллык сөюе,
jırlarımны яратуы, йолдызларымның халык исемләреннән алып яшьләренә кадәрлек тирә-якларга танытып җырлап торулары. Әлбәттә, иң мөһиме эшләп киткән, яшәп киткән елларым авыргазыма рәхмәт әйтәсем килә. Мине үстергән, мине баккан районым, тугандаш районым күтәреп алып килделәр. Шушы исемне миңа бүләккә һәм аның алыштыргысыз җитәкчесенә рәхмәт әйтәсем килә. Ул инде Идрисов Зөфәр Яудәт улы. Горурланам, ишетеп торсыннар, шатланам, борчылам да районым белән бергәмен. Инде әйтеп үтмәй мөмкин түгел, Зифа Валиевнадан Шәрык радиосында Зифа Нагаева әйләнеп киткән елларым. Аннары 20 елдан ашу, 20 еллык тарихы булган Юлдаш радиосында хезмәт елларым. Аның җитәкчелегенә коллегаларыма һәм инде яратып тоймас радио тыңлаучыларыма зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Һәм форсаттан файдаланып, бүген дә Инста дусларыма мөрәҗәгать белән чыгып киттем һәм әйттем, мактанырга килмәдем, мактарга килдем. Рәхмәт әйтәсе кешеләрем күбәйгәнгә килдем Айгөл синең янга. Донларга килдем халкымны, иҗатыма бәя бирүчеләремне, җимешләремне җыярга, ярдәм итүчеләремне, мине күтәрүчеләремне. Җитешинде күптән дөньябыз, амма махшук турып туабыз. Тик бер генә яшәп китәр өчен, тик бер генә тапкыр туабыз. Яшьләдек яшьлектә яшнибез бүген дә, нурлар шашып гомер күгенедә. Җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде. Җырлап үткән тормыш җырларының матур сүзләре дә килде. Миңа калса, сез бүгенге көндә артистлар арасында иң өлгөр, җитди, шук һәм үзен тота белгән артистларның берсе. Әйдәгез әле менә моннан башлыйк. Без әле яңадан радио, телевидениегә дә әйләнеп кайтачакбыз. Бүгенге көннең безнең тамашачыларыбыз өчен дә, яшьләребез өчен дә бик тә актуаль булган Instagram темасыннан башлыйк әле. Дәвам итик менә шушы сөйләшүебезне. Сез бит карап торам да Instagram блогер булып китеп барасыз, Зифа апа, әкрен генә. Ничек менә сезгә шушы Instagram шилтәренә килеп керү һәм аралашу? Мин карыйм, Зифа Нагаева Алмагач төбендә оныклары белән чәй эчә. Зифа Нагаева туган авылында, йортында йорт жуган. Зифа Нагаева матур җыр язганда, аны безнең артистларыбызга тапшырган. Концерт бара, монда банкет бара. Алар барысы да хәзер безнең Instagram шилтәрендә. Каян вакыт табасыз, каян илһам аласыз һәм сезгә шушы Instagram шилтәрен алып бару читен түгелме? Бер генә дә читен түгел, Айгөл. Бер генә сәгатькә артта калсаң да, заман тиз йөгерә. Тизлектәр заманында яшибез. Менә сезгә карыйм, гел яшьләргә карап үрнәк алам. Мин элек керә белмәгән чакларда, телефон әле айфоннарга әйләнмәс борын теге клавишлардан күчә генә башлаган чакларда, кызымның бер әйткән сүзе бар. Минем бик мәртәбәле генә акыллы кызым. Гел генә без өйрәтеп утыра алмабыз. Дөньядан артта калмый торган кешесен чыкын, әни, бөтенесен дә табарсың. Хәзер гәрләнәм, берәр әйберне яңалык килеп чыкса сорарга, чыкынам, интернетка керәм, табам да шуннан аңа шалтыратам, таптым. Афарин. Менә шулай итеп кирип киттем. Бу социаль челтәрләрнең әлбәттә бик күп ягы, алымы яхшы. Яхшы да, ләкин минем дәвр кешесе тере кеше белән аралашып өйрәнгән. Тере кеше белән бәйләнештә булып өйрәнгән, тере кеше белән җырлашып, сөйләшеп, тапшыруларыбыз аша, кайда гына булсак та очрашуларда, механизаторлармы, савымчылармы аз гына күңелгә шул ягы гына, элеккерәк, борынгырак яктан булган кеше буларак кыен, ләкин заманына күрә менә шушы бәйләнештән үзбәскә тырышам. Кайбер вакыт негативлар бик күп язмыйлар, күз тимәсен, рәхмәт. Язганда да ни өчен язмыйлардыр? Чөнки минем куркалармы әллә? Юк, әйтермен. Менә язган вакытта да миңа бер никадәр әзрәк кенә теге шәништереп аласылары килгәндә дә кызык урыннан менә әйтик, иҗуам икән. Кемдер болай зурайтып карыйсыз бит инде. Мин иҗуганымны 180 квадрат метрлы бер үзем җудым дип куйган булган Instagramга берәүсе язган минем инста дустым. Кроссовкаң тишек дип. Болай итеп карыйсыз бит инде. Шуңа күрә менә шул алымнары өйрәнелде һәм шул ни өчен минем
Instagramda отырган, контакт челтәрләрендә дә утырам. Анда менә минем тәрбия вакытында әни сине тыңлый, әти сине тыңлый, нәнәй картатай исән чакта сине тыңлый дигән балалар. Димәк, минем әйләнештә күбрәк тәрбияле мөхит балалары. Шуңа күрә арада бар төрлесе килеп керә. Хәзер төрле төбәкләрдән дә керәләр. Алар да минем иҗатымны еллар буе күзәтә килгән кешеләр. Бик сирәк кенә, алайда булмаса, бигрәк кызык та булмаса иде, азрак төрттермәсәләр. Чәнештер. Менә әле мәсәлән бу көннәрдә генә үрдәк ашатырга бардык, үрдәкләрне сатырга, аныклар белән бардым күл буенда. Үрдәкләрне ипи биреп ашаталар. Мин берәүсе язып куйган инде. Үрдәкне ашатырга кирәкми, белмисезме, ул симерәдә ошып китәлми. Соң мин язсам буладыр иде бит инде. Мин бер вакытта да җавап бирмим. Мин язсам буладыр иде бит. Нигә? Мин бер тапкыр барганнан ашатканнан үрдәк симерәмени? Мин үрдәк фермасындамыни? Кеше ничек шулай әйткән киргән кешегә җавап язасың да, тегене рус телендә әйтсәк, раскручивать итәсең дә, шуннан рәхәтләнеп синең белән башта гәпләшә, аннан талаша, Калганнар кушылып китә. Заблокировать итеп бетерә, аннан яңадан кушыла башлый. Ник кирәк миңа? Мин аны елмаем да, көләм дә. Инстаграмда шулай, ул бит минем бит. Минем шелтәр, миннән башка кешенең кәефе кителми. Аннан миңа язалар, менә интервьюлар алганда сорыйлар инде. Менә Инстаграмда артистлар үзләренең бүтән язмышын, сез шуның белән ризамы? Бирәләр. Көннең буе эшләгәннәренә кадәр. Мин әйтмим бит аны, нигә бирәләр икән? Чынлап та мин дә килешәм, әйтмим. Тик син үзең бит кызыксынасың. Ник керәсең? Ник чыккан карыйсың? Карама. Син менә әйтәм үзеңә кирәген кара да, юк. Шулай. Бетте. Шулай. Kabul ettim dünya tüslerin, gaybetlere yok bir işlerim. Jırlap kana tipken yüreğime, küş birerge jitsin kişlerin. Minden mini de sizinin kibik yaşap konur süten, sizinin kibik yazmışımdan bakıt kütem. Her nüllerden yıllayım, şatlıklardan küllem. Üze kayın üze rahat durmuş boylap gillem. Minden mini de sizinin kibik yaşap konur süten, sizinin kibik yazmışımdan bakıt kütem. Her nüllerden yıllayım, şatlıklardan küllem. Üze kayın üze rahat durmuş boylap gillem. Мин үзем шәхсән сезнең белән кызыксынып яшәсәм дә, сезнең балаларыгыз турында бик аз беләм. Беләм, кызыгыз бар икән, беләм, улыгыз бар икән, беләм, Instagram челтәрләре аша сезнең аныкларыгыз бар икәнен беләм. Әмма ләкин менә кызыгыз, улыгыз бүгенге көндә кайда, аларга ничә яшь, алар шулай ук иҗаттамы, түгелме? Менә бу сорау безнең тамашачыларыбыз өчен миңа калса бик кызык булачак. Бер-ике сүз Авгазы районында яшәгән вакытта балалар бит инде мәктәптә шунда укый башлап, 91 елда күчкән идек, бик авыр заманнарда, талон системасы заманында музыка мәктәбенә бирү бит модада иде. Ул вакытта бигрәк тә ниндирәк яктырту кружогына түгәрәгенә алып барасың килә, беренче чираттан музыка бии беләм, җырлый беләм, бар да шунда барып кайталар, язылалар. Икесе дә матур иттереп тамамладылар, берсе фортепиано буенча. Кызыгыз Светлана, улыгыз улым Эльвир. Икесе дә укып беттеләр, берсе 5 класс баянны битерде, берсе фортепиано 7 класс алып кайтарып удостоверениеларын дибез таныклыкны салдылар да, монсы әни сиңә кирәк иде диделәр. Дә үзләренә яңа юллар сайладылар. Кызымның башлангыч укым белеме медицина хезмәткәре, медицина училищесын тамамлады, һәм инде югары белем психолог һөнәренә ияләште, һәм бүгенге көндә бик ярдәм итә, косметологиядә эшләп йөри. Әле декрет ялыннан соң яңадан эшкә чыгып китте. Улым минем үзенең хыянат итмәде, гидрофак бетте, ул бик сирәгрәк кенә итеп ачылган аграр институтта. Ул вакытта тамамлаган иде, гидро дигән сүзне беләсез, бөтен нәрсә су челтәре белән бәйле. Менә минем бүген өйдә авылда мин рәхәтләнеп бассейн киреп ятам, Турциядагы кебек. Ул минем улымның хезмәте. Менә шушы ягулык, җылытулар һәм су системасында үзенең фирмасын булдырып, үзләре эшләп, бер генә телем әтәйгә дә миннән килеп акча сораганнар иде. Шәхси эш бар, үзенең шәхси эше бар. Эльвирның. Җәелеп китеп байып пешердек дип әйтмәсәләр дә, үз көннәрен үзләре күрә. Аныкларым инде, алар белән менә Софияны беләбез. Җыр аша беләбез. Чөнки сез София тугач, София дигән җыр яздыгыз, аннан соң аны Айдар Галимов башкарды. Шулай ук үзенең оныгына багышлап София булгач, сездә бар София, аны Идел, тагын Ратмил. Өчәүләп. Менә дип әйтик әле, җыр язылды.
Мен сезнең ничегрәк җыр язганыгызны үзем сезнең җырларны җырлагач беләм. Төн эчендә, мәсәлән, мин сезгә шалтыратканым булды. Кич белән, кичке сәгать 12ләр тирәсендә Зифа апа шундыйрак җыр кирәк иде дип, иртәнгә мин уянганчы ул җыр туган һәм минем телефонга килеп ирешкән. Җыр очты. Җибәрдегез артистка, яки заказ буенча язылды, яки була язылды да тәкъдим иттегез. Артист бу җырга аранжировка эшләтте, җырлады, радиога, телевидениега әйтик бирде. Ә менә сез көткән җыр булып чыкмады. Артист башкарып җиткерә алмады, яки ул үзенчә башкарды. Сез иҗат иткән җырны башкача күрде. Бу вакытта сездә нинди кичерешләр? Менә әзрәк кенә кителәме? Эх, мин бит менә бу җырны булай теләмәгән идем. Мин бит бу җырны менә булайрак яңгыравын теләгән идем дигән вакытлар булганы бар. Булды. Миннән дә ныграк борчылышлар бар бит. Алар кемнәр дип уйлыйсыз җырны теге якта кабул итүче халык. Минем үземнән алда миңа яза башлыйлар. Җырыңны әрәм иткән бит әнә теге фәлән. Алар инде мин инде бүтән төрле телдәргә итеп әйтәм, аларча итеп әйтәм. Әмма ләкин күбрәк яшьләрдә шулай. Үземнең бөек җырчылар, халык җырчылары арасында алар темага кирип, заказгамы булай тәкъдим иткәндәме җырларның алар бөтенләй икенче төргә бурынгырак заман бит йөрәктән чыгарып эшләп, аларның икенче төрлерәк булып китә. Төрлечә була. Шуңа күрә җырны язганда менә заказга дисең әле, элегрәк яшьрәк чакта мин уйлыйм, ничек инде заказга менә төнлә елап уянгансың, җыр шунда туган. Төнлә Урал Рашитов белән сөйләшеп утырабыз. Бер Урал әйтә инде. Менә сокланам сиңа заказга былай гына илһам алып шул хәбәр язып булмый, бик күпкә китте җырларың ди инде. Заказга иркенләп язасың, иркенләп язам, тәҗрибә килгәч. Тәҗрибәсез булмый ансы. Һәм заказга яза башлаганда бик матур сүз әйтте, һәм хәтеремә салып куйдым. Башлау профессионаллекне күрсәтә иде Урал Рашитов. Шуңа күрә Әнвәр Нургалиевтан Татарстанда җыр әйтәләр икән, Зифа Нагаеваның бер мисал итеп кенә әйтәм, телефонын бирегез әле, менә 1-2 айдан җыр кирәк булачак дип. 2 айдан. Әйе, ни өчен икәнен Айгөл белеп тора, мин белгәч. Сан Әнвәр әйткән инде 1-2 айдан шылтыратырбыз дигән. Ни, без бит алдан заказ бирәбез менә башка композиторларга. Кирәкми Зифа апага. Зифа апага менә тулыштыгыз, сезгә җыр кирәк, иртәгә ул төнлә йокламый. Аңа җырны шулай сорап алырга кирәк дип. Сез мин диеп, мине сезе диеп, өзелә торганнарым. Бу кемнең туганнарысың, бу кемнең туганнарысың, бу минем туганнарым. Бу кемнең туганнарысың, бу кемнең туганнарысың, бу минем туганнарым. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бергәбез. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгенедә без. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгенедә без. Үзегез яраткан, менә бу минем җырчым дигән җырчыларыгыз бармы? Бар. Әлбәттә Хәния булды. Ничек әйтмисең, күпме 70-80% җиде программа эшләп йөрдек. Җырларны бик күтәрде. Аннары инде Фәнвәл Әхмәтов. Искитмәле Татарстаннарга беренче гастрольләргә 5 ел дәвамында алып чыгып китеп, мин алып баручылар булып бирдем анда. Җырларымны танытып, ул алып чыкты, Татарстан капкаларын ачып алып кирде. Ул бит ул җырчыларны, мин җырларымны матур эшләгән өчен генә түгел, бу җырчылар минем күңелемдә бик якын шәхесләр булып урын алганнар. Алар минем йөрәгемне аңлаучылар. Чөнки җырлар алар минем балаларым кебек. Һәм Зөһрә апаң әлбәттә. Зөһрә Шарифуллина, Зәйнәп Фәрхетдинова алыштыргысызлар. Үзебезнең илебездә Айдар Галимовлар, мин әле үпкәләтәсем килми. Монда минем санап китсәң тыелгысыз күпләр. Зуррак шәхесләрбез, үпкәләтәсем килми, араларыннан гына әйтәмен. Алар минем җырчылар гына түгел, менә Фәнир абый Галимовлар иҗаттагы дуслар. Алар минем җанда, алар минем йөрәктә, алар минекеләр алар. Төгәл генә әйтә алмыйм, ничә ел Юлдаш радиосында эшләгәнегезне, төгәл генә әйтә алмыйм, ничә ел Шәрих радиосында эшләгәнегезне, ансын хәзер үзегез әйтеп үтәрсез. Бит, сез менә шушы китү мизгеле кыен булдымы, киткәч радиодан? Нәрсәдер җитмәгән кебек булып калдымы? Китү мизгеле бәйле булды, андагы FM форматта алымнар алышында, элекке кебек икенче төрле графиклар башланды. Ул безнең җитәкчеләребездән генә тормады. Аның форматы шундый, үзгәрә башлады радиолар. Мин бүтән җирдә күбрәк кирәкмәм микән? Татарстан якларында җырларымны күп җырлыйлар.
Бәлки мин иҗат белән гөрләбрәк, җырганыграк, бирелебрәк гастрольләр башланды бит инде. Татарстан якларынан ныклап дәррәү артистларым белән гастрольләргә йөри башладым. Һәр елга 2 тапкыр хәтта имтихан тота башладым мин анда. Шуңа күрә шулайрак булса да мин хаклы ялга чыккач үземне тынычландырыр өчен генә түгел, җитәкчеләрем сорау буенча да 2 ел ярым эшләдем янә. Пенсия яшенә җиткәч тә. Ләкин bir mizgil булып алды, киттем, бар да яхшы бара, җырлар да языла, гастрольләр гөрләп бара. Bir әйберем киселде, кителде, канаты, bir канат бар, талпына икенче канатым калды, җаным калды, йөрәгем радио тыңлаучыларым янында калды. Язып бит инде күпме борчылдылар, ник алай капыл киттең, капыл булмады, бик күп уйланды, кыен булды. Әмма ләкин соңыдан туган телгә килеп кергәч тә, аның арасында күпме җырлар аша, менә бу социаль челтәрләр кабарып килеп чыктылар да, bütün тугакларымны, сагынуларымны bir тәңгәлгә куелар да, киштәләргә, монсы радио иде, монсы шарык иде, монсы менә туган тел, монсы иң өстендә синең иҗат һәм син үзең дигән әйбер китерелеп куелды. Кайда да үзеңне югалтмасаң, кайда да кайсы заманның арасында син кайда ныграк кирәксең икәнне белеп, адымнарыңны шын үзеңә ышанып барасың икән, бер вакытта да айгәл югалмыйсың, нәкъ сидең кебек. Менә син минем яшьлегемә ошагансың. Рәхмәт, Зифа апа. Менә мин карап торам, сезне читтән генә күзәтәм, кайчагында Шәйхинур абыйны сез бердә тик тотмыйсыз. Ул һәр вакыт, ул яшь. Мин аның аңлыйм нигә яшь булган, чөнки ул һәр вакыт хәрәкәттә, сез аны һәр вакыт хәрәкәттә тотасыз. Һәм элеккеге Шәйхинур белән бүгенге Шәйхинур үзгәреш бармы? Һәм мәхәббәт дип әйтмим, хөрмәт шул калдымы элеккеге Шәйхинур һәм бүгенге Шәйхинурга? Баштагы очрашканнар инде без тугандаш нәселләр булып, әни яклары, апалары бик гөрләп яшәгән кешеләр, без бер-беребезлектән белгән. Безне егетләр узатканда, әле Шәйхинур абыйның саласында күмер ашый иде. Шулаймыни? 7 яшькә бәләки бит инде. Андый уйда юк иде. Райондаш бит инде, якташ туганнары яклап инде. Аның да үзенең сәбәпләре белән аерылу кайрылулар белән 5 ел Себердә эшләгән чаклары иде. Бер заман карыйм, берәү шалтырата, ди кызым әйтә, син чыгып киткән саен ш хәрефенә башлана, исеменә әйтеп бетәрлек түгел иде. Я шалтыраталар икән, шалтыратырлар инде. Шуннан бер очрашып утырасы иде, сөйләшеп мен әйтәм, моңа нәрсә кирәк икән. Хәзер ул килеп, менә капылттың гына шулай, әгәр бергә булып китсәк дип тәкъдим ясады. Бер мин очрашып йөрүдә юк. Кинәт кенә мине килеп, табып Себергә бер вакытта сулы белән кайткан вакытта сөйләшеп утырган минем күзләр иде, шакмак булдылар ничек алай. Әле мин әйтәм, бөтенләй әзер түгел бу әйбергә. Үзем хәбер генә төн кундым, бу кайтып китте. Ул үзенең уйлары, хисләрен дә сөйләштереп кайтып китте. Мин уйлап утырам, миңа бүгеннән администратор кирәк, миңа бүгеннән шофер кирәк, миңа бүгеннән кадак кагарга ир кирәк, миңа бүген дөнья көтәргә кирәк, дус кирәк, теләктәш кирәк. Һәр ел саен хәзер яшәрмим. Тик шулай да әйтәм, әзрәк очрашып йөрергә кирәк, сөйләшкәләп йөрергә кирәк. Мин бит хәзер балаларга кирәк. Бу бит теге беренче күргәндә гашык булдым еллары түгел инде. Зифа Нагаеваның монда әзрәк тарихлар бар, мәхәббәттә дә, бәргәләнүләр дә, үзгәләнүләрем дә булды мәхәббәттә. Мин шуңа күрә ул мәхәббәт сүзеннән бик куркам. Мин җырларда гына булай мин аны кыялап качарга әзер кеше булып беткәнмен инде. Җырларда гына кулланасыз ул. Җырларда яшим. Мин җырда минем өчен ул бөтенләй җырда гына калган әйбер кебек булды. Шуңа күрә инде бу икенче килгәндә үк мин әйттем моңа, тукта, мин әйтәм, алай гына булмый. Менә минди сиңа вакыт бирәм, бер айга эшкә барып киләм. Менә шул вакытта уйланырга вакыт җитте, һәм ул безгә килде дә. Балалар башта авырсыныбрак тордылар. Башка районнан булсын, алай булгач, әти районнан булмасын, әтиләре белән 23 ел яшәдек бит инде җир куенында хәзер. Мишкә районнан берәрсенә бар, башка районга кирәкми, Оргаздан дигән әйберләре дә булды. Балалар үзләре мине аңларга тырышып, бүгенгесе көндә аның 2 баласын да юкка чыгармадык. Югары белемнәр алдылар. Мәктәптә генәләр иде. 15 ел безнең 6 апрельдә бергә яшәгәнгә 15 ел төрле хәлләр була. Мин берәр нәрсә сөйли башласалар булай димин, әлеге вакытта да яшьтән бергә китмәгән ир белән 15 ел дәврендә мин әйтәм, әхирәтләргә дә әйтәм, кайсыгыз әле минең кебек ирегез белән 24 сәгать җитәкләшеп йөрисез. Сез бит иҗат кешесе белән яшәргә бик җиңел түгел. Менә мин төнге 2дә баян алып утырам, төнге 3дә мин аны торгызам. Анан ул еларга утыра тыңлап, иң беренче тыңлаучы ул, иң беренче тәнкыйтьче ул катыгына күңелле, әмма җырны тыңлаганда мин язган җырларга аның һәр вакыт тәгәрәп төшә, социаль тематикалар булганда бигрәк яшьләре беренчедән менә мине шул яклары белән алып җырымны җитәкләп алып китте ул. Ул җырны җитәкләп алып китеп,
Папка күтәреп йөрергә дә өйрәнде, галстук буй бирергә дә өйрәнде. Абзыйлар белән килеп сөйләшергә дә өйрәнде. Гастрольләрдә дә администратор да булып китте. Сез бүгенге көндә Уфада яшәп ятасыз. Үз йортыгыз белән бик зур дәрәҗәле урында, яхшы җирдә, бакчаларыгыз белән үз йортыгыз белән яшисез. Шул ук вакытта сезнең туган авылыгызда шулай ук зур, матур төзелгән, үз кулларыгыз белән төзелгән, тергезелгән йортыгыз, бакчаларыгыз барсы да бар. Әйтегез әле зинһар, нигә сезгә ике йорт, нигә сезгә ике тормышта яшәү бүгенге көндә? Кем өчен ул Зифа апа? Менә бу балаларымның мәңге бетмәс сораулары, ике үзбәк диләр безгә. Монда кеше бит инде бер җирдә эшли дә, икенче җирдә ял итәргә кайта. Без монда шәхси йорт булгач, эт булганча эшлибез дә, мунчаны керәбез бит инде эштән соң. Кайтып китәбез авылга, 16,5 сутый. Анда эшлибез дә, анда да мунча керәбез дә киләбез. Кайда моның мәгънәсе, кайсы вакытта ял итәсез диләр. Менә мин Уфада эшлим дә, иҗат ялкыннарында кайныйм, бер баян анда, бер баян монда, бер велосипед тегендә, бер велосипед монда, икегә бүлеп бөтен дөньяны куйганбыз. Минем бер заманны чыгып, минем директор абыем бар иде, әнинең бер туган әнисе, шәһәрдә еракларны күрә алмыйм. Кырларымны, урманнарымны төяп кайтасым килә дип кайта туган якка. Үземнең ялазларыма кайтып, үземнең авылда бигрәк тә. Минем әле Тургай оясы кебек кенә калган үземнең йортым утыра. Аның янәшендә әллә кашан йорт салдылар кешеләр, балалар үстереп, армиялардан балалары кайтты. Әни колхозга калдырып. Сезнең әнигезнең йорты да бар. Шушының ярты ягын сүттеләр. Ярты ягында җир көйрәк булып өйләре. Төп ягы тора, веранда ягын. Шул минем сыерчык оясы кебек кенә өем. Шуның урамнарыннан бер әйләнеп килеп, тауларыма менеп, урманнарымда һавалар сулап килсәм, әллә нинди матур җырларым туган. Ufaları görünmez mi büyük? Менә инде авыл тауына, Уфа тауларына менеп барыйм, сагынганда авылым ягына. Уфа тауларына менеп барыйм, сагынганда авылым ягына. Уфаларда сагынам авылны, авылымда сагынам Уфаны. Уфада да, авылда да дуслар, сагынып туеп яшимсез барны. Уфада да, авылда да дуслар, сагынып туеп яшимсез барны. Зифа апа, бүгенге көн кадагына килгәндә, әлеге мизгелдә нәрсәне, кемне сагынасыз? Ой, кеше бит инде яшәгән сайын яшьлегемне сагынам ди. Юк. Кабатламас идем. Алар матур вакытта үттеләр. Мин бүген үземне яратам. Мин Үткәнне үткәндә калган. Ләкин үткәннәрдән сагынган әйбер иң мөһиме, мин өйрәнгәнмен әни алдында, әти урнада булгач кайтып отчет бирергә, имтихан тотарга, бәләкәй генә биеклек, элек 5 алсам да кайтып әйтергә. Студент чакта да минем шушы әйберем üzülеп, әни киткәч җанны üzеп торган әйбер ул мәңге басылмый торган сагыну, мәңге бетми торган сагыну. Үткәннәрдән башка бәләкәй чакларын балаларымны сагынам. Бәләкәй чакларын балаларны сагынам. Калган әйберләрне үкенерлек итеп үтмәдем бугай. Бик üzülеп, сагынуларымны вакытында баса бардымдыр. Шул. Зифа апа, бүген концертлар юк. Тамашачыларыбыз юк. Күзгә күз караша алмыйбыз тамашачы белән. Без өйрәнгәнбез, без артистлар өйрәнгәнбез социаль ширкәтләрдән телевидение ашагына түгел, сәхнәгә чыгып, тамашачының күзен күреп, сөйләшергә, аралашырга. Бигрәк тә сезгә мин хәтерлим 28 көн, айына 28 көн концерт куйганнарыгызны хәтерлим, шундый чорларны. Хәзер инде андый чор түгел, хәзер бөтенләй башка чор. Айына 1 тапкырда, 2 тапкырда без сәхнәгә чыга алмыйбыз, чөнки дөньябыз шундый, пандемия. Чыгармыйлар, чыга алмыйбыз. Шулай бит. Тамашачыны сагынасызмы? Менә сагынудан алда әйтәсе килә, мин алардан аерылганым юк бит. Беренчедән ничек мин аларны сагынам, мин концерт булмаса да алар белән яшим, менә бу социаль челтәрләр аша җырлар иҗат итеп. Менә миңа шулай язмыш вакыт бүләк килде, барысы вакытында булды. Миңа иртә килмәде берсе дә. Кичегә килде. Менә бу халык исемендә күбесе язалар социаль челтәрләрдә. Юк. Халык исемен алгач эшли башлап алмыйлар.
халык өчен тир түгеп эшләп аргаш алганда гына ул халык исеме 18 яшьтә дә, 25-тә дә, 35-тә дә халык исемен алырга бик каты оят булыр иде. Шуңа күрә бер дә йөзем кызармый, бу бәягә рәхмәт әйтеп яшим. Миңа ничек вакытын бирде дә, хәтта менә шушы исемне алырга булган вакытта Ради Фаричка барганда әйттеләр, бәлки әле отменяция ителер, алыныр. Чөнки дә 15 кеше киләлмәде бәясен алырга үзенең шул көнне. Шуңа күрә шушыда тукталыш булмады. Әмнә килеп мин булай дип утыра башладым хәзер. Артист күбәйде, Зифа, йолдызлар күбәйде, гастрольләрдә йөрмәдең түгел, азрак кына басылырга вакыт. Хаклы ялыңа чыктың, 2 урында дөньяң бар, балаларың урнашкан. Әкренәй, исәнлегеңә авыр гел, тәгәрмәстендә яшьләргә. Рус телендә бик дөрес сүз бар, пора чей знать. Дигән идем, ковид башланды тәүбә. Шуннан хәзер утырам, мин бит алай ук дип сорамаган идем, Аллаһ Тәгалә, яшьләр бит эшләргә кирәк, ипотекаларда, эстрада йолдызлары. Минем вакытым булай да гастроль вакытлары. Мин Казанда бер тапкыр имтихан тотарга өйрәнгәнмен, Чаллыда. Ансы иң мөһиме Стартама, Уфа. Бүтәннәргә барып өлгәшмәсәм дә дүртесендә шулай өйрәнгәнмен, саклармын да шуны. Шуннан тынычланырмын. Чөнки җырларым гел язылып тора, әле дә бүгенге көнне дә алына. Менә шушылай, әмма ләкин бик яшьләр өчен кайгырам. Эстрада йолдызларыбыз бит иҗат кешесе бүтәнешне алып эшләп өйрәнмәгән. Шулай. Баласын үстерергә кирәк. Бәлки сабыйларыгыз бар. Алар өчен кайгырам. Җырларыбыз яңгырап тора бит. Социаль челтәрләр аша көтеп кенә торалар, килеп чыккан. Һәм җырчылар да канатлары төшмәсен иде. Матур вакытлар булыр, эшләсеннәр. Үз үстендә бу вакытлы булыр дип ышанып калырга кирәк. Ышанасы килә, өметтә булыйк. Амин. Зифа апа, бүгенге көнең ничек үтә? Менә бүгенге көн. Иртән уяндың, аңлап торам, социаль челтәргә кирдең, бит инде карап чыктың. Ничек үтә? Иртүк кермим, иртән торам, бер стакан су эчәм. Әйе. Фильтрдан агызып, йөгерергә чыгып китәм. Кайда булуыма карамастан, авылдамы, мин шәһәрдәме, мин элек гастрольдә, минем арттан артистларым, Гөлшат белән Ратмирлар йөгерергә өйрәнделәр. Әйе. Этләр бастырып йөри торган иртән бөтен халык авылда йоклый, без йөгерәбез, артистлар. Һәр көнне бер дә калдырганым юк. Һәм көндезләрен бер җыяу әйләнеп кайтам. Кич белән минем менә хәзер кар яуса керә инде велосипед, кыш көне чаңгы, тимер аякта атнасына 1-2 тапкыр гына, хәзер ул кадәр мактана алмыйм, вакыт җитми. Һәм инде булай да бик куркынычрак бит инде ул. Аннары йөгереп керәмдә, анда да социаль челтәрләргә утырмыйм әле. Нинди әйбер ашарга тиешмен, шушыны гына мин үзем анда боткалар, ниләр әзерләп кенә, бер җомырка, 2 булырга тиеш түгел. Әйе. 2 булырга тиеш түгел. Шуннан соң шулай итеп утырам, чыгам диваныма утырам да, бүгенге көнгә туган көнне каршы алып, Кылху Алла, Аятул Курси, Әл-Хәм барысында 4 төрле дуга, Әл-Фәләк, Ән-Нәсләрне барысында юрап, бөтен балаларыма матур көн булсын, дусларыма, якыннарыма, туганнарыма кайгы килмәсен, укыйм дугалар. Шуның көнем башлана. Көнем башлана. Ничәдә башлана? Ничәдә торасыз? Менә мин бүген 6-да тордым. Төнне мин җыр язсам, бер 8-ләргә кадәр генә йоклыйм. Аннан ары йокламыйм, яратмыйм. Мин иртән 10-га 11-гә хәтле йоклаган кешене бөтенләй өнәмим, чөнки ярты көнең бетте дигән сүз. Әйе, шулай. Ул яшьләр генә сез утырасыз, төннәр буе эшлисез, сезнең икенче төрлерәк. Җыр язылган төннәрне генә шулай ишигенә, мен иртә торам. Җыр төнне языла бит инде, анысы үзенә ул олыгая башлагач бигрәк тә әйбәт булды, йоклый алмый ятасың икән, башышымда баян, башышымда ручка, кәгазьләр. Һәм инде көндезге мәшәкатьләр белән аш-су менә балалар килә икән, тәмле генә итеп нәрсә пешерергә, шуларны уйлап, сәламәт яшәү рәвеше дигән әйбер ул менә бу йөгерү, велосипедта дигәннән генә түгел, менә әйтәсе килә бүген күңел төшенкелегендә булган кешеләргә дә ишеңнән матурлыгыңны чыгарып үзеңә соклана белергә кирәк. Мин моны яратам, берәр матур, берәр әйтәләр бит, ой, без кибеткә барганда юк, бер әйбер алган, бер бәләкәй генә әйбер алып үземне сөендерергә яратам. Әйе. Берәр шопингка барып киләм, машинага чыгып утырам да, әллә кем булып, шуннан сториска куйган булам, шатланып китәм. Шуннан гына мин көннең менә әбит тирәсендә генә карыйм, һәрберегезгә кирип карап чыгам, үземнең йолдызларыма. Кем нәрсә эшләгән? Кем нәрсә эшли, алар белән кызыксынам, кайда лайклар куям, кайда өлгерсәм, кайда кич белән ятыр алдыннан мин кирип чыгам. Булай көн буена утырып алай итеп мәшәкатьләнмим, битмим. Шушындай. Мине шәхсән шаккатырган бер мизгел булды. Берничә ел элек Зифа Нагаева права алып, аңа кеше машинада йөрми иде әле ул, права алып, машинасына менеп утырды, аның машинасында нинди, ул шундук Infinity, яхшы Infinity машинасына менеп утырды. Кызым белән сөйләшәм. Мин кызымның акылына бик нык таянам һәм кызым белән сөйләшәм. Әни бөтен әйберне булдырып беттең.
Гел кеше эзлисең машина утырга. Әйе. Менә Шайхан Раби чыгып китә задилкаларга. Шайхан Раби әйтә, кирәкме яңа машина, мин бар, кая кирәк бара, кая кирәк кайтак. Ул хәзер необходимость ди рус телендә минем. Шулай, Ул хәзер роскош түгел. Түгел. Әнә кара тегене, әнә моны кара, буларны кара, ана Зөлфия Шакированы кара, барысы да йөриләр машинада. Әйдә ди. Юк, ансы балам хәзер мен әйтәм, минем күзләрдән ашара, ансын менә эшли алмыйм инде. Әйдә ди, ди, автошколага барып ди, методик бүлмәгә кереп ди, нәрсәләрне укырга, нәрсә барып кына карыйк ди. Ул аңырчы, уйлаганда, дигәндә кашан занятие башлаган көнне белгәндә, мин бардым, күреп кенә кайтырга дип, әнә тегендә утыр ди беренче партага ди. Отыртты. Утыртты, чыкты да китте 15 көн. Шуннан соң 1 ай буена йөреп, үзем бүтән компьютерларда бернинди әйтергә мөмкиннәр, моналарга язып кына биргәннәрдер инде дип, менә чыгарсың язуым белән ул фаурамны. Аннары алып чыктым, үзем бүтәнесен 5-легә биреп имтиханнарны һәм хәзер мактанмыйм, куркам, Алла хәерле юллар бирсен. Мин дә булгач инде юлда. Анда кем генә юк хәзер. Хатын-кыз бәхете сезнең өчен нәрсә ул? Күп хатын-кызда дөрес булмаган бер уй бар. Хатын-кыз бәхетен гомер буе без яшь чакта шулай, менә мин әтисездә үскәч мин уйлыйдыр идем. Кемдер бер дәү ир у заманы килеп басарга тиеш дә, син гомер буе бәхетле итәргә тиеш. Менә шул төшенчә шундый тар булган яшьлектә. Кемдер анарга син башың белән гашык булган буласың һәм гел таянасың. Чөнки минем таянырга әти булмады үскәндә. Миңа бик кыен булды. Әтилеләрнең ат кайтып туктый, капка төбенә безнекенә юк бит инде. Шуңа күрә хәзерге көндә әйтәм, хатын-кызның бәхете хатын-кыз иң беренче кемнедер бәхетле итә белүдә. Кемнедер. Якының, әти-әниең ул, балаларыңмы, үзең сайлап алган ярыңмы, ни өчен син анардан гына алырга тиешсең? Кемнедер бәхетле итә алган хатын-кыз тормышта бәхетле була. Ә сез бәхетле хатын-кызмы? Бөек каланчаларга басып әйтә алам бүген. Менә шушы лаеклы исемнәр, дәрәҗәле исемнәремне алган көннәрдә күкләрдә очып йөрдем. Шатлыгымны уртаклашып, һаман сайын рәхмәт әйтәселәрем бар тамашачыларга, телевизор караучыларыбызга, халыкларыма, мине иҗатымны яратканнарга, яңалардан яфраклар ярдым уфаларга килеп, чәчәкләр атты, агачым җимеш диде. Җыям җимешләрен, миннән бәхетлерәк кем булырга мөмкин? Балаларым исән, оныкларым йөгереп торалар. Инде ил алдында танылу, халык алдында танылу бер булса, әгәр илен күрмәсә, синең канатың сынык. Тану булмаса, ил тарафыннан танылып, бәхетле булу, бәхетенә дә ирештем. Бик бәхетле. Җиләкле алан, аланда ялан, җиләк тәлгәшләре кирәк үстегез балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сездек бар итәгендә. Җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне? Балам теләгем, бәхет әйләрегез булсын, алан җиләге. Балам теләгем, бәхет әйләрегез булсын, алан җиләге. Хатын-кыз буларак бәхетле, әни буларак бәхетле, нәнәй буларак бәхетле, автор буларак, җырчы буларак бәхетле, тамашачылар белән бәхетле. Гомумән, бу дөньядагы бәхетле хатын-кыз Зифа Нагаева, Башкортстанның халык артисты. Бүген безнең эфирыбызда булды. Дилбегәне кабаттан сезгә тапшырам, Зифа апа. Әлбәттә, шул кадәрлек борчулы көннәрдә чакырып үземнең тапшыруга мине кунак итеп, рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга вакыт бүлә алганына Айгөл зур рәхмәт. Әлбәттә, Азат Гайнурулла Вахитовка туган телебез тел буларак та сүнмәсен. Экраннарда да туган тел сүрелмәсен дә, сүнмәсен дә. Һәрбер өйдә ул рухи ризык булып, рухи кыйммәтләребезнең кыйбласы булып, җырларыбызның моң сагында яшәсен иде. Һәм мәдәниятебез үссен өчен мәдәниятебезгә бирергә тырышыйк. Йолдызларыбызга әйтәсем килә. Шуңа күрә мәдәният министрлыгына да рәхмәт әйтәсем килә. Әминә Евгеньевнага да күтәреп алган өчен бу матур бәяләргә. Яшәсен республикабыз, гөрләсен. Безнең Башкортстаныбыз һичбер илләрдән дә
ким түгел. Аның матурлыгы, аның гүзәллеге өчен тырыш хезмәт белән җавап кайтарырга тиешбездер. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, әгәр дә минем кебек бүген көн узынында кичкенә генә бер шатлык белән очрашкан булсагыз да, бүгенге көнне хөрмәт белән озатыгыз. Мин шулай итәм. Аңа болай дип дәшербез кич белән йокларга ятыр алдыннан көнгә, әлбәттә, рәхмәт һәм хуш дип. Иртәгәсе көнгә исән уяныйк. Сау сәламәт булыйк. Араларыбыз гел бәйләнештә булсын. Рәхмәт сезгә. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышларына кадәр.